أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muhtaram шушы сахифаларны сәйр итүчеләр, караучылар, әлбәттә безнең бүгенге көндә булган иң яраткан бөтен мөселманнарның ел буе көтеп алган айлардан берсе ул инде Пәйгамбәребезнең туган айы, Мәүлид айы. Шушы айларны Рәсәй җирлегендә генә түгел, башка илләрдә дә, башка хөкүмәтләрдә дә шушы айны зарыгып көтеп алалар. Инде без мөселманнар Аллаһ Раббыбызга гыйбадәт кылучы, Пәйгамбәргә өммәт булучы мөселманнар булганда, үзебезнең иң беренче шәхсебез ул безнең Пәйгамбәребез булып тора. Инде Аллаһ Раббыбыз Коръән Кәримдә әйтә: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин". Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям ул галәмнәргә рәхмәт иттереп җибәрелгән пәйгамбәр. Шушы аның бер сыйфатларыннан берсе булып тора да, тик мөселманнар гына түгел, бөтен галәмнәргә 13 мең галәмгә рәхмәт иттереп җибәрелгән бер шәхес пәйгамбәребез безнең булып тора. Без инде шушы пәйгамбәребезгә, аның тормышына, аның эшләренә, аның сүзләренә, аның кылган гамәлләренә һәр вакытта карап, аның тормышына өйрәнеп, шунардан аның тормышынан үзебезгә үрнәк алып торабыз. Чөнки Аллаһ Раббыбыз Коръән Кәримдә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кунту хайра умматин ухриҗат лин-наси таъмуруна бил-маъруф ва танхауна анил-мункар". Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямның өммәте ул инде иң хәерле өммәтләрдән берсе. Шул өммәт кешеләрне изгелеккә әндәр һәм начарлыклардан тыер дип әйткән Аллаһ Раббыбыз. Без инде шушы пәйгамбәребезнең хәерле өммәте булып, һәр вакытта пәйгамбәребезнең тормышынан үрнәк алырга тиешбез һәм дә башка милләтләргә, башка диннәргә дә аларга үрнәк булып, яхшылыкка әндәп, начарлыклардан тыерга тиешбез. Бүгенге айда пәйгамбәребезнең тормышларына укырга тырышабыз, мәүлидләрдә катнашырга тырышабыз. Шушы мәүлидләрдә пәйгамбәребезнең төрле мөнәҗәтләрдән аның тормыш өзекләрен күрәбез. Инде һәр вакытта да шушы айларда гына түгел, ел эчәрәсендә дә пәйгамбәребезгә һәр вакытта салаватлар китереп, пәйгамбәребезнең тормышын искә алып, пәйгамбәребезнең әйткән сүзләренә, кылган эшләренә һәр вакытта үзебезнең тормышыбызга үрнәк алырга тиешбез. Чөнки Аллаһ Раббыбыз да Коръән Кәримендә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна Аллаһа ва малаикатаху юсаллуна алан-наби, я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима". Чынбарлыкта бөтен фәрештәләр пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямга салават китерәләр. Әй кешеләр, сез дә пәйгамбәребезгә салават китерегез дип Аллаһ Раббыбыз безләргә боера. Шушы салаватларны китергәндә дә без үзебезгә генә әлбәттә пәйгамбәребезне олуглыйбыз, пәйгамбәребезнең дәрәҗәсен күтәрәбез. Чөнки безләргә, мөселманнарга иң кыйммәтле нәрсә ул инде пәйгамбәребезнең шәфәгате. Без инде белеп торабыз, пәйгамбәребез туган вакытында ук өммәте өчен борчылган. Аллаһ Раббыбыз белән каршылашкан вакытында да өммәте өчен кайгырып, Раббыбыз намаз бүләгенә безләргә биргәндә дә пәйгамбәребез өммәте өчен борчылып, аны 50 вакыт намаздан 5 вакытка сорап Аллаһ Раббыбыздан төшергән. Һәм дә кыямәт көнендә, мәхшәр мәйданында да пәйгамбәребез безләргә шәфәгать итәчәк. Без дә шушы шәфәгатьне өмет итеп, һәр вакытта пәйгамбәребезгә салават китерсәк, аның дәрәҗәсен шушы изге айларда күтәргән булырбыз. Шуның өчен Аллаһ Раббыбыз һәр барчабызга пәйгамбәребезнең тормыш юлындагы булган эшләренә, сүзләренә игътибар итеп, чынбарлыкта пәйгамбәребезнең хакыйкый өммәтләреннән булырга насыйп ва муяссәр әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи тәгалә ва баракатуһ.